Армысыз, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Бүгенге программада быел Әлмәт рекорд куйды. Шәһәр мәктәпләреннән 25 укучы бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган. 500-гә якын әлмәтле талпан кадалганнан соң табибларга ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. Республика буенча барлыгы 5000-дән артык очрак теркәлгән. Шатыртау дәүләт табигать тыюлыгы территориясында Кызыл китапка кертелгән дала лашыннарын торгызу буенча уникаль эксперимент старт алды. Аның территориясында 10 башкыш иреккә җибәрелде. 500-гә якын әлмәтле талпан кадалганнан соң табибларга ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. Республика буенча барлыгы 5000-дән артык очрак теркәлгән. Лабораторияга 2200 бөҗәк җибәрелгән. 406 талпан боррелиоз, 3-се талпан энцефалиты ташучы булып чыга. Быел Әлмәт рекорд куйды. Шәһәр мәктәпләреннән 25 укучы бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган. Мәктәп укучыларының берсе 3 фән буенча максималь билге алды. Соңгы тапкыр мондый нәтиҗәне мәгариф системасы белгечләре 3 ел элек теркәгән иде. Нет круглых циклов, это расстраиваться не надо. Ну, плюс у нас есть 200-бальник. И, конечно, Анастасия у нас суперзвезда. 20-нче мәктәпне тамамлаучы Анастасия Князева соңгы 3 елда Татарстанда беренчеләрдән бердәм дәүләт имтиханы буенча 300 баллы булды. Ул рус әдәбияты, рус һәм инглиз телләре буенча югары баллар җыйды. Якыннарының ярдәме дә үз ролен уйнаганын таный Анастасия. Когда есть рядом люди, которые могут тебя поддержать. Бу чорда якыннарым бик нык ярдәм иттеләр, трек булдылар. Миңа бик авыр булды. Әти-әнием ярдәме белән балларга карамастан, мин аларның иң яраткан кызлары булып калачагымны белә идем. Район башлыгы иң яхшы укучылар белән Нур үзәгендә очрашты. Өстәл артында имтиханда 100дән югарырак баллар җыючылар. Бу уку елы уңышлы булуын район башлыгы да билгеләп үтте. Быел бездә бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган 25 укучы. Әле бер кайчанда булай булганы юк иде. Без көтмәгән идек, ләкин бик горурланабыз. Бездә 200 һәм 300 балл җыючылар да бар. Җыелганнарның барысы да илнең башка шәһәрләрендәге югары уку йортларына укырга керергә планлаштыра. Анастасия үзен халыкара мөнәсәбәтләргә багышларга тели һәм инглиз теленә тагын немец һәм француз телләрен өстәргә ниятли. Ул төньяк башкаланың югары уку йортларына өстенлек бирә. Спасибо тебе огромное. Надеюсь, это тоже поможет и в учебе, и в отдыхе, и в развлечении. Атна ахырында 800дән артык 11-нче сыйныфны тәмамлаган укучы шәһәр күләм чыгарылыш кичәсенә җыелачак. Әлмәтнең инициатив төркеме 4,5 миллион сум акча җыйган. Апрель аенда без Лаеш балалар йортының мунчасын реконструкцияләү һәм Минзәлә картлар йортында җиһазларны алыштыру өчен акча җыю турында сөйләдек. Бүген инде эшләр тәмамланган һәм хәзер Лаеш балалар йорты тәрбияләнүчеләре яңа мунчадан файдалана ала. Өлкәннәрне яңа җиһазлар сөендерә. Заходите, что вы? Как ощущение? Отлично! Просто все. Балалар йорты мунчасындагы масштаблы реконструкция Әлмәтнең инициатив төркеме тарафыннан ярдәм җыю нәтиҗәсендә мөмкин булды. Элек мунчаны утын белән якканнар, бүлмәдә төтен тора торган булган. Хәзер барысы да үзгәрде. Яңа мунча комплексында ял бүлмәсе, юыну һәм пар бүлеге, кер юу бүлмәсе һәм башкалар бар. Шулай ук яңа кер юу машиналары сатып алынган. Ремонтка кадәр мунча менә мондый була. Бу 50нче елларда төзелгән бина, ул тузган, турбалары чирегән һәм шулай ук түшәм, электр һәм кер юу машиналары белән проблемалар була. Огромное спасибо вам за желание помочь. Дети. Балаларга булышырга теләгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Гомумән сездә балаларга гына түгел, өлкәннәргә дә ярдәм итү теләге. Сезнең белән эшләвемә бик шат идем һәм алда да эшләргә әзер. Ачылу хөрмәтенә балалар хәйриячеләр өчен концерт әзерләгәннәр. Инициатив төркемнең бу бердән бер объекты түгел. Минзәлә картлар йорты да ярдәмсез калмады. Анда җиһазлар җимерелә башлаган иде. Я дико понравилась. Я за каждый день. За 6 лет я по буду спать. Как бы не провалиться. Он такой. Молодцы ребята, да? Молодцы, молодцы.
Активистлар аны тулысынча алыштырды. 35 ел эшләгән картлар йортында 60-ка якын өлкән яшьтәге кеше яши. Радовались, ждали с нетерпением, когда же появится. Алар шатланып, түземсезлек белән көттеләр. Моны күзләреннән укып була иде һәм әлбәттә шундый файдалы эш эшли алуыбызга без бик шат. Башта 2 миллион сум җыю игълан ителгән иде, әмма эшкә керешкәч 2 тапкыр күбрәк кирәклеге ачыкланды. Картлар йортында косметик ремонт кирәк иде, ә лаеш балалар йорты мунчасында электр, су үткәргеч, шулай ук керү урыны һәм кер юу машиналары капиталь алыштырыла. Барысы да илебезнең битараф булмаган кешеләре ярдәмендә мөмкин булды. Ярдәм Татарстаннан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә килде. Если жить все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Шарлавыклы буаларда үлгән балыклар күргәннәр. Безгә бу видеоны язылучыларыбыз җибәрде. Алар балыкның ни өчен үлүе турында борчыла. Әлмәтләр шулай ук аккошлар да куркыныч астында булырга мөмкин дип саный. Экология департаменты хәбәр иткәнчә, сулыкларда яшәүчеләрнең үлемендә һава температурасы гаепле. Кызу һава торышыннан соң судагы кислород күләме кимеде, бу балыкның үлеменә китерде. Кислород күләмен үлчәдек, хәзер күрсәткеч нормада. Бу ял көннәрендә Әлмәттә яшьләр көне билгеләп үтеләчәк. Бәйрәм 2 майданчыкта узачак. Мирас спорт комплексы янында иртәнге 8-дән Әлмәтләр автокүргәзмә белән таныша ала. Сәгать 12-дә яшьләр маркеты үз эшен башлый, ә 14:00-да ачык микрофон көтелә. Нефтяник хоккейны үстерү үзәге майданчыгы иртәнге 8-дән кунаклар көтә. Анда лазертаг буенча турнир уза. Сәгать 10-да ралли буенча Татарстан Республикасы кубогы старт ала. Көндезге сәгать 2-дән иҗади мастер-класслар эшләячәк, әбиючеләр, хип-хоп һәм стрит-данс батл оештырачак. Кичке программада яшь парлар парады, камертон һәм джембери төркеме һәм Илнат Фәрхуллин чыгышлары. Питрәштә хәрби-гамәли спорт төрләре буенча чемпионат узды. Анда Әлмәт исеменнән Сәүдә-Икътисад техникумы командасы чыгыш ясады. Республика чарасына юлламаны студентлар батырлык сугмагы аша узгач алдылар. Ярышлар программасында автоматны сүтеп җыю, аркан тарту, эстафеталар һәм башкалар. Алар Әлбәдән 2024 Бөтен Россия тарихи реконструкция фестивале кысаларында узды. Гомуми зачетта Әлмәтләр 3нче урынны алдылар. Сәүдә-Икътисад техникумы командасы аркан тартуда зур уңышларга ирешә. Һәм 2 студент үз категорияларында һәм дисциплиналарында алтын алды. Умар Койчев гранат ыргыту һәм тартылу буенча 1нче урынны яулый, Артур Сайгушев та беренчеләр рәтендә. Шатыртау дәүләт табигать тыюлыгы территориясында Кызыл китапка кертелгән дала лашыннарын торгызу буенча уникаль эксперимент старт алды. Аның территориясына 10 баш кош иреккә җибәрелде. Бу Кызыл китапка кертелгән бик сирәк очрый торган төр. Һәм ул Азнакай районы символы булып тора. Уникаль кошларны Уралда урнашкан Халзан питомнигында үрчетәләр. Азнакай районында бу кошны соңгы тапкыр 60 ел элек күргәннәр. Шуңа күрә сирәк очрый торган кошның табигый мөхиткә кайтуы чыннан да уникаль вакыйга. Аны саклау һәм үрчетү процессы бик кыйммәтле һәм катлаулы. Бу лашыннарны Уралдагы Халзан йырткыч кошларны мониторинглау һәм реабилитациялау үзәгеннән алып килгәннәр. Кызыл китапка кертелгән кошның тарихи ватанына кайтуы Татнефть компаниясының Игелек энергиясе хәйрия фонды конкурсы ярдәмендә мөмкин булды. Кошларны иреккә җибәрү урыны очраклы гына сайланмады. Дала лашыннары элек монда яшәгәннәр һәм биредә алар өчен яхшы шартлар да сакланган. Баулы һәм Баулы районында йорт хайваннарын котыру авыруыннан вакцинацияләү дәвам итә. Иммунизацияны бушлай үткәрәләр. Моның өчен ветеринария табибларына мөрәҗәгать итеп була. Котыру хайваннар өчен дә, кеше өчен дә бик куркыныч инфекция, профилактика чарасы йорт хайваннарын вакцинацияләү. Бу мөһим процедура үлемгә китерүче авырудан сакланырга мөмкинлек бирә. Вирусның төп чыганагы кыргый хайваннар, еш кына төлкеләр, котыру кешегә тешләү яки тырнау аша күчәргә мөмкин. Баулы районында соңгы берничә елда котыру авырулары теркәлмәгән. Профилактикалау өчен йорт хайваны елына 1 тапкыр вакцинацияләнә. Белгечләр шәхси йорт хуҗалыкларына һәм район хуҗалыкларына чыгалар. Шулай ук вакцинацияләүне дәүләт ветеринария берләшмәсе бинасында да үткәрәләр. Республиканың барлык уку йортларында бу көннәрдә чыгарылыш кичәләре уза. Зәй политехник көллиятендә дә студентларга дипломнар тапшырдылар. Быел уку йорты 122 белгеч чыгарды. Араларында электриклар, эретеп ябыштыручылар, азык-төлек, хукук саклау өлкәсе белгечләре. 23 студент көллиятны кызыл диплом белән тәмамлый. Кайберләре урынына дипломнарны әти-әниләре алды, чөнки яз көне Зәйдән 40 егет хәрби хезмәткә чакырылды. Шуларның 31 көллият студенты.
Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.